Федоровка сынап та теге әдрәк не звучит. Қарама көдәрі мәні кетіріп сағарып, мен тағына екінші көйге алып. Рустам аға ишітті ме версияны? Нафис Зайнуллин хотя біләңдір мұғайын? Жоқ. Ақ егет менен отырғанда, қара қыз менен отырғанда. Ладно, Нафис Зайнуллин великолепный и всемогущий. Кім оң ол? Хайырлы сағатта, құрметлі егіттер қыздар, ағайдар апайдар, һәм еще бірді кім те ойлайсыз? Әлбетте, көршілері, көршілер, һәден туралы сөз барасақ. Балалары турасында сөз барасақ. Янсерлері турасында, әлбетте, һәм нық яқшы кешеләр. Ердан келді. Янсерлер үнді қарай. Құрметлі егіттер қыздар, ағайдар апайдар, һәден мен тағыла 5 бармақ шоу. Бірінші башқұрт тілінде подкаст. Мен Илхам Ишкинин, Бурзо МС, Урал Каримов, башқұрт асық көмейлігінің идара рәйсі, һәм әлбетте біздің бүгін яштар, яш қыздарының тегедәрі дружнығына біздің бүгін Ирдан қонақта. Сәлам. Салам. Біріншіден, танышы өткен сақта өзіңдің Сын есіміңді айтты. Сын есіміңді айтты, Данир. Айтты. Қайда туылдың, ненде районда, ауылда, шуын туралы баштан? Біздің егіттеріміздің қыдыққына бір нәмі бар. Көлемес деп етем екен, прикол деп етем екен. Біздің бітінде акеге зағы үйрі бет дәбет. Бірі біряндікі, бірі әбелілдікі. Мен біряндан деп көкірауға бет. Бірі мен әбелілден деп етінде. Мен Федоровканан. Мен Федоровка районы егітті, мен Юлдаш ауылынан. Шында тауытым. Әлігі вақытта салауатта ешай бада менде. Салауатта ешадың? Федоровка сынап та теге әдрәк не звучит. Осында бүттелі, осында Шуаш районы бетінде. Кешелер аптыраймын, қайдан? Аптырайлы, қайдан? Мен там ешінде Мәләуіз янда. Мәләуіз мен Құмырта арасында бір район. Қысығып қарағанғына Құмырта көрініп тұрауын. Қазір Федоровка районында... Құмыртауда туылдым, тағы бір табаршылары. Федоровка районында туылдың. Шында бүтін 11 класты оқу өттім. 11 класты оқу өттім. Ғайлелі несе бала? Үсау. Екі хеңлім бар. Екі хеңлім, хең олығы. Ең олығы мене. Нелогично. Хең олығы, екі хеңлім бар. Тимнакен ең олығы ғайлелі. Әлбетте, бір хеңлі бола алмай. Артабан, хен мұна ижат сәхнәге сығыр алдынан... Әткені несе еш? 29 еш. 29 еш. Уже ир корона еткен. Артабан хен қайда оқырғасы керек сығып бітәң бұл? Салауат қалған сағың? 2012 жылда мен БГУ-ға бердім, Оренбургский медицинский колледжға беріп қараным. БГУ-ға кірдім мен мәге. Беріп қараным? Беріп қойын шай. Осында шайдайын. Үфеге тығылмамдар. Документтарды берген. Түрлі сағыларға болған. Если честно, по пути келіп сықты ол. Менің досым Оренбург медицинский колледжға бергенім етім. Мен де отырып шында барып берген болайым әлі. Копиялар апарып. БГУ-ға мен поступил, по-моему, менде биологический факультетқа. Ләкин Үфе һәм Юлдаш ол вақытта біздің машиналай ойнап, барығала бірінде... Дүйім ятақ тұрғанда не слышал? Ақса бар ма? Жоқ. Все, тогда ладно, мен Илоша Салаватқа барып оқайым. Шайды достар янына, достым оқыра кергені Салаватский медицинский колледжда ауылында оқай берейіні, һәм шында. Хен медицина өлкөһүндө әлі эшлейм? Эшлейм. Хайлағаның ярар. Бұл бик қызық, тағы ол туралы сөйлешербіз. Оқырға индең? Салаватта оқай башланым мен. Оқыра кірдің, сәнғат мен дегенде хен несек шұғыландың ма? Мен оңарсы, менің Василь апам бар. Ер оқытуса менің ауылда. Ер оқытуса біз апаты берді әбет, инейін дұл менге, өсілі иней. Ол бізді, менің туғаным менен, үст туған хеңілім менен біргелешіп, түрлі конкурстарға, Весенний капель деген әлі конкурс болатырған. Шында еріп, мен ерлай башланым.
Ну, оңарсалам ерлайным инде, мен 1 яшта ерлай башлаганмын, хайт, кайойга тип ерлай бергенмин. Немеле кызык неме кассета бар, мен 7 яш болгонда мен шуны тыңлаттылар. Хәзер ул кассета югалды инде. Үзе югалткан. Беренчеден атайыңа сен келгенде олар ижади Ижади кешеләр минең әнием, әйтеп әйтмим. Әни Әйтеп әйтәм. Нишәп неме дигәндә минең неме өлесем татарка булган һәм өйрәткән татарка булган. Татарчка булган. Юк, әни тип Федоров Кланиский әйтәләр. Башкалар. Әсәят әйтәләр. Шулай ине әйтмәдем. Юк. Әсәят. Һин генә әни. Мин әни әйтәме. Ага, Ну, гаиләш дип өйрәткән әтем. Юк, яра. Шан Йөргә маһир кешеләр. әйе. Әтем курайым инде. Хәден әнем йырлай мотор дип торып. Әлеге уларның Гөлнәзирә дигән неме тифтем икән. Ансамбль һәм гарак бар инде. Яра. Салаватта йөрүң. Юк, йырлай башланың алда. Мин медицинага килгән сакта мин медицина шундый теге серьезный профессия бит. Мен монда йырламалар тәһәм юк. Кажется, йырлайлар икән медицинада һәм онда Колледжда кем йырлай? Онда бер еще онда кызык булды. Егетләрдән мин бердән генә йырлайм. Миңа сразу хоп ана. Килмәндә. Менә шул мәлдә һин үзеңнең бер йырларыңды иҗат итә башладыңмы? Юк, мин онда каверлар генә йырлайм. Һәм әйткәндәй, мин үзем без һиман күп кенә сарыларда бергә сәхнәлә сыгыш яһаган бар. Һәм теге һеҙҙең бит ошон теге яшь поколение, әлеге мәлдә шул Акегет, Зага, һин, анда Өмөт, әйме, Лавел. Теге миңа кызык инде карарга сәхнәлә теге нисек егетләр үзләрен тоталар һәм теге публика яшьтәр нисек кабул итеп алалар, һеҙ тыңлайҙармы йырҙарығыҙҙы теге бергәләп дигәндә менә барыһын да бөтөн теге ошо исемдәрҙе яшь егеттәрҙе алганда инде теге һинең йырҙарыңды караганда теге кешеләр йырлайҙар, припевтарын беләләр, һүҙҙәрен беләләр. Тимәк, һинең ижадың дигәндә һинең йырҙарың Дәйдрәк арткарак сигәйек. Колледжда укып йөрөйм. Миңа шул кызык. Нисек һин гомумән иҗатка килдең? Һуңнан һөйләр. Һөйләп бит, һөйләнә бит мин. Юк, һөйләмәй бит. Каверлар йырлап йөрнем. Каверлар ярар. Ну, нисек Ирдан дигән образ килеп сыкты? Ирдан дигән образ минең мәктәптә килеп сыкты. 10 класста минең иптәш одноклассник, бер сыйныфташ егет, Финсур исеме. Феникс инде. Ул Инсур, уныкы бу Финсур. Уныкы Сурфин булган. Финансовый университет. Юк. Фениксын. Һәм йырлап шунда мин анда МС йырдан булып йөрдем, потом Руса йырдан, шон күпмәр мин моңарса еще бит мин урыс телендә. МС йырдан булып йөрдем. МС йырдан булып йөрдем. Ул вакытта МСлар гыйнәй. Урыс телендә йырлаган. Это мин дә МС булам. Урыс телендә йырлаган бу йырдар булды. Ниңә йырдан? Үзем яздым. Оны һәм мин иҗатты менә үзем конкретно йырлар яза башладым 2015 елда. Рэпер, хип-хоп стилендә. В стиле ничек әйтәм икән. Ул вакытта Нурминский килеп сыккайны, честный, шул типа шундый стильдә. Кемдер ул? Урага карама. Мин төбәләп миңә дә кармаганда бу. Кемдер ул? Честный кеше, честный. Гадел кеше. Олар килеп сыктылар да. Мин шул честный карап, менә күрә шул вакытта уже тамак гырылдатып йырлай башлаган инде. Башкортстага касан күстең? Башкортстага бер йыр сыгардым, гашык булдым дип. Ул миңа не стрельнул, мәтем. Тимдә кире русая башладым. Шул ялап. И вот нисәнсе Big Hung мин килдем тип уйлай мин иҗатка башка эстрадаһына. Ну, Ильяш түгел син. Юк, барыбер да. Әле караң ББТ, анда калган загалар, аларга 21, 19, алар уже манкалар юк. Алар булай сәхнәле эшләрне эшләр алмалар. Мин аларга карыйм да, мен карыйм да, мәтем, о, башка бер касан да иҗатка һуң түгел. Туганым. Һинең беренче йырың менә шул йырдан һин китте менә дип популяр диндер. Тәгәрәк ул нык стилен ул. Минең шигырь түгел, минең припев минеке түгел, мин припев минеке түгел, калган һүзләрне үзем яздым. Мин алдым да мәтем кешенең шигыре, мин белмәйм кем икән дә, мәтем мине по-любому таврлар дип үзем алдым да
И шул ер стелнула, потом Кімдің көздері болған? Рамина Галикаеваның көздері. Таптым мен. Үйлештік, Аллаға шүкір хәзер. И шул стрельнуло, и все пошло поехало. Орайдарым, кім ол? Уну шайында кім сонда тамағын шады ғырылдатып ұрлайды. Шылтырата башланаларым. Несе керек? Шылтыратманлар Тусовкаға несе керектің? мен ерлай башланым, ерлай сығыра башланым, онан соң башқұрт қыды сығардым, шаған қарама көздеріме сығардым. Һәм қарама көздеріме менен хип-хоп фест өткені. Қарама көздеріме, между прочим, билдәлер. Қарама Көздеріме әрнетіп жүрегімді. Шол ер. Жоқ, шол. Мен ана өзгерттім әдірәктің. Әмна хинейтен сығардым. Барыбір мен хиңаси. Қайда студияла, қайда ядырттың несек теге. Эшті несек алып кетіп барды, эшлей башланың шулың туралы. Ато хин теге тегіне хилейін. Мына салатта отырахың. Бірінісі ер теге стрельнула. Әйткенде хин шо ерің қалған сақтаттың беттінде еме. Хин онда салават қалғанда ең. Оқы Мен үйренем. әр вақыт салат қаласында болдым. Өфілі яшап кеттің мәді. Йо, өфілі мен бірде яшамын. Мен салатта отырахын. Ер әдірек кетті. Кішілер біле башланы. Қайда ядыра башланы. Шул туралы хейлі. Мына яши кеттер қарай Федоровка районында. Батыр ауылында. Батыр ауыл. Есік йонды болып кетерге. Отырайным ерді мен ембірісі салаватта едім. Яда баштаным мен ембірісі барин шундай приложение, пианино, краңда те клавиатурала шедіп теге батаң, теге тың сыға бетін. Шунда отырып, мен теге нендер күйешлерімді, һәм оның атай керек деген жердің екінсі күйгені. Шан, ладно, әдір тұрып тұрды. Бір өтінім әр бөтін әр кішілер ютубтан, көп кіші ютубтан мен өзімді әйтәмен ютубтан бірінде күй табам да, һәм шоңа мұң қалам да, һәм шонан хуңына хуйдлар қалам. Амында менің хуйдлар бар ені, орадика күй бар, но мен шол битті таптым да, минусовканы, һәм шол хуйдларды халып қарағайным, ороди келеше. Мен ол жерде егір сығарғым келмейіні. Бір компанияла отырған сақта, мен вот несек мен ол ер қыл кеші тұрғанда. Қыдыбылаға әр сағатта кешіген. Жоқ, ол ер тұрғанда аңлашылды яғына. Сол халып қараның, ол кешілерге оқшаны, әйбәт, артабан отырағын несек, шол туралы. Артабан, тағын ядырға керек. Кешілер әйтелер прикольный, ерсі болам. Артабан несек процесс кетті. Бүтән әмәні үйде әшті. Радмир деген егітмен таныштым. ФЗН, ол өзінің үйінде студия хамақ енді. Студия түгілінде, ол үйінде, прям үйінде записывал. Губкалар қойған? Жоқ, даже губка жоқ. Просто компьютер, ол хорошо, яқшы обрабатывать табылайны, сводить әйіні. Һәм хәдір Шундай микрофон, нема әле юк теге. Түкіріктерге қаршы. Марлы. Һәм бун икенсе студияға барып яздырдым да, Ишимбайда, һәм уңа просто дорожкалар дидем да, ол сводитель, һәм біздің сықты иге совместный трек, біргелешіп ялған ер сау башқұртқады. Оны несек қабыл еттілер? Оны бик яқшы қабыл еттілер. Мен өметім, кетті, бара. Қайда тағын бір ер ядайым. Әмі қарама көдеріме мен ана 2015 сылда ядғайным ол ерді. Ошақ ятайына запаста. Шул қарама көдеріме кетіріп сағарып, мен тағына екінші күйге алып. Рүстем аға ешітті ме версияны? Ешкендір төйлейм. Біргелешіп ерла берейді енді. Біргелешіп ерлайдар. Біргелешіп ерла берейді бірам. Қансақлашып тем. Бір сақналайым. Выступать кім бар енді. Дуэтмен ерламаны ғым ол ерді? Мәқ. Әлі не врубил, что ли? Қарама көздеріме, это не это песня. Екенсі ер мені? Оның ері, оның көздері. Қарама көздері. Мен бір шаяқты айттым да. Данир просто поддерживает утро юморды. Нет, оның өзінің ері. Ярар, артабан кеттік. Несі кейін өфіге қасан сақара башланылар. Такой наивный урал. Мен де қарайым, аптара отырам просто. Ғымымен. Теге, ғымымен. Сенің продюсер бар ма? Жоқ, өзім. Несе кейін харакет етем. Харакет етем. Хелі өтем, өфігенсе келіп сақтым. Хип-хоп фест өтті. 2010 жылда, 19 жылда һәм шунда мен өзінің заявкамды бердім. Қарама көдерімен. Қашқадан да ма?
Башкадан да. Вот шунда мен үземнең заявкамда бардым да, карама күзләремә дигән йер һәм Карама күзләремә шунда матур итеп. Ваше худым. Яра кайткастыңлармы? Һәм шунда мен 10 кеше анда еңүсе нисек булды әле ул тема. Ну мен анда Мен онда неме эшләдем? Мен Звукта отырдым. Yok. Беренче хип-хопта, хип-хоп феста мен MC был как, алып баруса мак вот хәзер Ирданга аңлатам сразу. Мен MC мак эшләмәдем беренчәндә. Мен эшләдем Дворник. DJ булды. 2021дәме или 2020дә эшләдем. Мен уже MC булып эшләдем. 9 елда кем оештырды оны? Гомумән. Гомумән алганда уны Министерство культуры, Мәдәният министрлыгы. Ага. Һәм Онда төрле телдә, башкорт телдә. Yok анда урыс телендә лә урыс телдән егетләр. ирланлар, урыс телендә ирланлар, башкортса ла. Һәм шунда Мин мин дипломант булдым. дипломант булдым. 10 кеше, анда күп кешеләр катнашкан, 10 кеше еңүсе итеп халянлар, шул 10 кеше арана мин кирдем. Күрде лә әйтте. Шул вакытта Уттарына кил. шул вакытта таныштым инде бу. Yok анда Өфүттарына сакыра башланлар Даниэль. Шунан һуң сакыра. Кем күрде онда? Кашкананда Өфе уттарына. Вагыз утырдым. Карап. Мухаммед Юсуп. Мөхәммәд. Бер Мухаммедти беләм, ул изге кеше. Ярар, артабан киттек. Бишбармак шоу тапшыруының багыусыһы Индюшкин сауда маркаһы. Индюшкин сауда маркаһы. Дөрес дип туклан. Күркәйте аша. Шунан сәлам студентка сакырдылар. Шуны беләм, ишкән бар. Һәм китте инде. Еләп кына минең үсеш музыка башкорт эстрада уенса. Касан һин о егеттер белән бергәләп уже Юк, гастрольгә Хасан һин аңланың йондуз икәнендә бах. Снап та без еш кына иҗади кешеләргә без шул хоразат бирәбез. Кайһы мәлдә менә һин аңлап калдың, что ладно, не йондуз, да, Әдрәк беләләр икән. Мине күп кеше белә, минең ярында йырлайлар. Салатта китеп бара. Кайһы мәлдә? Девятканың тәдрәһенә. Кайһы мәлдә бер сыгып карама күзләремә ярлаган бөтә халык шул припевен ярлаган сакта шунда. Ул кайда булды? Сәлам студент. Сәлам студент тауында. Ул вакытта мин нисек килеп сыкты, йырды беләләр ине. Кем йырлай икән белмәйләр. Минең медийность юк ине. Йырды беләләр, кем йырлай икән белмәйләр. Һәм килләр шунда каранлар да бәттәс. Акасы Ирдан дигән кеше бар икән, моны кили йөри, гастрольләр бит әйтә, сәхнәләрдә сыгыша. Шул вакытта килеп сыкты инде. Карама күзләремә йөрәң аснап та ул нуктага. Мин аңламайм һәм ничә икән. Кстати, шундай һорау, күп яшь йырсылар, күп яшь менә иҗатчылар әлеге мәлдә әйбәт. Мин теге нимәкә әйттем килә. Барды инде шул теге ящик Пандора дигәндә, шунда теге где төрле кешеләр, иҗатчылар теге үзенең музыкаларын эшләйләр дә халлар шуны бушлай кулланырга була дигәндә. Һорау, карама күзләренең теге аудиодорожка тетем, минусы тетем, ул уже кемдеңдер мен созданный музыка инеме? Һин аны ниндидер площадканы алдың? Алдым да, һәм шуңа просто моңым да алдым да, һәм хүдләрен алдым да. Кайдар илап утыра бер. Юк, хәзер ул кеше һиңә бер нәмәләрне Юк, ул претензия бер нәмәләр юкмы? Сителдән Ул йырдан да белмәйдер. чисто бит кына. Калган көй хүдләр минеке. Юк, дамна мин һинең турында ишеткән бар күп. Һин уйлап куйма. Йырдан һәйбәт егет, талантлы. Шуга йырдарыңды ишеткән юк, амма ишеткән бар, афарин. И вот һин Өфе уттарында шо карама күзләрне зал бергә һинмә ярлаган аңганың. Вот моны аны. Беләләр кешеләр беләләр Һинең икән. менә шул йырыңды яраткас, уны кайдан тыңлайлар? Шул. Һин аны монетизировать итмәйеңме? Юк, мен шул туралы. Ул менә хит булып китте. Ничек һин? Монетизация снапта. Юк, монетизация, сөнки мен ВКонтакте һәм пробаны алдым да халар. Хәзер без икенче теге бүлеккә күсәбез. Һин әле медицинала медбрат булып йөрөйсең. Артабан ниндәй пландар гомумән? Тормышка. Тиң. Медицина эшләргә. Мин медицина ташламайм. Менә нисек әйтәм икән? Минең өчен йыр һәм мин аны яратам, һәм ул минең өчен хобби күренсә.
Хобби. Ол һинең ни в коем случае основной Юк. заработок түгел. Ну, юк, акса эшләргә әдрәк буламы? Эшләп Йөрмә. була. Ни өчен медицинадан китмәйң? Ну, менә без карыйлар кеше уйларга мөмкин бит инде. Медбрат тимлай. Бәлки нескәлектәре бар, бәлки һин теге. Ну, менә кешегә ярдәм иткән. Кем белә? Мына Күздәшәк торам мен монда. үзем шайтып. Мен машинага китеп барам шайтып. Осам барам. Всё, мен ижат китеп бара алга. Мен әйтәм, ага. А вдруг авария? На меня подушка безопасности керек. Вот медицина, у меня есть подушка безопасности. А медицина һин ташлаһаң, һинең 5 ел һайын аккредитация. Ну, һиңа тагын укырга кирәк, үнең немәңне үстерергә кирәк. Врач булырга пландар бармы? Врач булырга юк. Медбраттар әле ну теге һәйбәт Мин- алалар. Кеше карай бит шуга медицина нисек безнең ниндәй хәлдә? Безнең бит иҗтимагый сәяси тапшыру. Нисек хәлдәр медициналы гомумән? Яшәргә буламы? Эшләргә була. Ну, кайда эшли? Кайда һин эшләй? Мен в СИМда эшлим. Синда? Һин ядрак үзенчәлекле тәҗрибә. Синда вот теге медбрат был. Мен брат түгел, рентген лаборант булып эшләйм. Рентген. Эй, медбрат. Рентген эшләйң теге кем нимә исендә алып килгән. Нема эшләдем? Син системаһында нимә яшәргән? Эй, шуны карай. Демәк, артабан һинең ер сәхнә эше ул Көбенсә хобби. Хобби, һин аны теге беренче тип не дип карамайың инде. Аслап та мен әйткем килә Урал теге карама күзләрмен һәм анан тыш йырларын аслап та тыңлайлар, йырлайлар бергәләп. Һәм ердан ну Белмәдем. Мин уның өчен шатмын. Юк, Менә нисек егетләр менән гастроль итәһең бит инде. Килә башланың, аралаша башланыгыз да, әйдә безнең менән йөрү. Теге банда булып киттек. Команда. Тап шулай бер бүлмәле яшәрләрне Ак егет, Айгиз Ишмурзин һәм кем әле Газиз Мөхәммәтов. Һәм шундайлар мамыл шатанышып китеп, Нәфис Зайнуллин һәм һәрбер егет үзенчәлекле. Әйтәм, Ак егеткә әйтәм, Ну, менә һәр Ну, Нафис Зайнуллин хотя беләһеңдер, мөгаен. Юк. Һәр бит хатта теге, юк, шулай йылышып, теге яшь йөрәктәр условно дип, Газгольдер. Нимә анда тагы? Black Star. Фабрика. Олай түгел, әле безнең башкортсалар булган бит, МС Баш, Илгиз Абдрахманов. Булар бит, юк, лейбл булмаган. Лейбл булмаган бер касанда. Безнең тоже лейбл түгел бит? Юк, менә эшләй Аллаһыгыз бит. Син һәр теге максималист, менә без студент сакта Нәфисте мин белмәйм. Нимә әйтер? Менә без мин 4нче курста укып йөрим, Илһам 3нче курста Наил янында утыра теге белмәйм, 1нче курста мәктәптә укыйм. Без ничектер оешып, нимәлер һәр вакытта үзебез эшләргә теләгәнбез. Без әлбиттә Бергәләп, ул туралы уйламаганбыз. Эште ташлайм, монда китәм бармы? Но менә шул вакыттан бирле 2006-7 елдар. Мин мәктәптә ничәнче ел булган? Мин 95 елда. Ладно, то һиңә 11 яшь булган. Һин менә шул. Без шунда беренче эшләп каранык Comedy Башкортстан, мәсәлән, төнге клубта. Тегене бында безнең ниндәйдер теге далеко идущий пландар булмагандыр инде. Но менә хәзер менә подкаст шулай бергә егетләр менән артабанда шуга менә шундай һорау. Ул шунда бүлмәлә утырганда, Нәфис менән утырганда, Ак егет менән утырганда, кара кыз менән утырганда. Ниндәйдер юкмы шунда? Әйдә бирәй. Чөнки прикольно. Замутим. Булды, бул уйдар булды. Эшләп карыйк микән тиннек. Нисек анда замана башкортлары, Башгән, күп кеше сакырдылар, мине сакырдылар. Бер-ике тапкыр мин әйттем, мин юк динем. Мин әйтәм бит, мин хобби. Хобби, мин юк, мин бармайм, юк. Хобби, все. Все, Гафу итегез. Гастрольдәргә йөргәндә нисек? Отпуск микрофондан гафу итмә. Юк, мин звукорежиссердан гафу. Отпуск вакытында гына. Отпуск вакыт, ял вакытларында 5-2 эшләйм шуңа. Суббота, пятница, суббота, воскресенье мин сыгып, бергә сыгып йөреп килә алам дигәндер. Менә шул медицина ягында булган нәмәләрдә йырга халырга уйларың юкмы? Специфически бер. Калай һинең ашказаны, һинең күзләр, шундай матур. һинең күзләр, һинең йөрәк, үпкәң. Ну күн сәдер башка страдан караң шул. Күзләр. Һинең бүтән әйткәндә һинең йырларыңда мөхәббәт турында, шулаймы?
И шуға күрәлі, наверное, яш кызлар арасында күбрәк йырдары. Әйткәндәй, социаль селтәрләрдә нисек хәлдәр? Кызлар ядамы? Ядалар инде. Ядалар инде. Кулдары булгас. Тагы бер кызыклы кунак әңгәмә. Оялып калдым. Ядалар инде. Юк, ну бармы ул нәмә тик? Сер түгел. Юк, без нимәгә һорай? Без нимәгә йырдан караган? Данил, без нимәгә һорайбыз? Менә һин теге йырың һиңа популярлык алып килде һәм һинең йырдарында мөхәббәт турында булгас, менә теге яшь кызлар, ядалар, сәламчики, Асқарға китеп барам, кызлар. Бер минең. Юк, шундай теге бармы ул? Не бар инде ядалар инде, бөтенләй ядашалар дип уйлыйм инде, ну без этого никак. Ну да. Мы просто Отмечаю. Без просто Урамга язмайдар. Без урамга күптән уже Секрет нәмәләр шул кызлар язсын дип. Безгә Секрет түгел, секрет 10 ел элек калды уже секреттер. Безнең булгандыр инде. Безнең хатын, безнең кәләшләребез бар. Бер хаттар ибәрә торганнар. Юк. Таш менән бәрәне. Тәдрәгә. Хәзер алдан артабан әйткәндә менә һез ирдан һин яшь йырчыларның представитель дип әйтәм инде һәм безнең яшьтәр арасында ладно BBT, ладно Нафис Зайнуллин великолепный и всемогущий. Кем һуң ул? Безнең башкорт эстрадаһы әлеге мәлдә менә шундый яшьтәр форматында, яшь форматта ул бармы, ул артабанга уның киләсәге бармы? Менә һинең уй фикерең, һинең үзеңнең уй фикерең. Башкорт эстраданың киләсәге бар. Чөнки әле Группа яшәй ВКонтакте. Ну, гомумән кандай Юлдаш плюс бар бит. Юлдаш плюска рәхмәт, ул күвенсә менә безнең дуэтты хәзер йөрәгемдә яра дигән йыр Газимә икәүнең дуэт менән без сыктык. Ай-һаян улар үткәреп торалар. Газим тоже беләм. Ильяс. Газиз. Газиз белмәм. Газим ти. Газиз тине. Газим. Мөхәммәтов. Юк, белмәм. Һәм унда безнең менә ай-һаян улар төрле хит-парадлар үткәрәләр. Аннан октябрь хит-парады һәм шул вакытта без әлегеп менә шул килеп сыкты инде без Юлдаш плюс күнсә яшьтәрдә вот хәзер этинкерә һәм күп кешеләргә әйтәм, Юлдаш плюска барыгыз, тырышыгыз һәм унда кешеләрне күрәсәк. Чөнки хәзер үткәрә башланар быел менә нисә 10 ел Юлдаш плюска. Быел менә алаберһа грандиозный гына шундый мероприятие үтәгән. Амбассадор мен Юлдаш плюс. Теге елда елгәрсен алдым тегем. Юлдашсан. Юк, әйдә топ 3 тиге әйтәбез. Яшь йырчыларның һинең уйлауынса. Әлеге мәлдә. Юк, менә рэперлардан алайык. Һоңнан икенче төркемнәрдән карайбыз. BBT, Зага. Окей. Башка теге төркемләрдә күзәтәһеңме? Этно һәм башка кемдәрдә әйтә ала? Этнолар юк. Ничек юк? Хазина. Юк, Хазина төркем беләме? беләм. Биш бармак, ладно. Юк, мен основном гафите хазина, но нема әле Этно түгелме? белмәм, мин Этно имею в виду, но не стреляет. Вот если бы стреляли, да, әйтеринем, но Офитик еще раз. Мин белмәйм ул. Хазина срочно һезгә уроки стрельбы үтергә. Монда ничек әйтергә? Улар безгә кунакка килделәр, мәсәлән. Мин күрдем, караным. Мин уйлайм, монда теге конфликт поколенийрак. Да, шулай. Не стреляет, меня стреляет. Ну, кем әйтәм, шулай. Мин икесе кешенең тыңлайм. Шулай, яра. Амна тагы кем? Юк, киләсәгә турында ул һөйләп үтмәне. Давай, киләсәгә бармы? Киләсәгә бар. Менә һин Юлдаш плюстың фестивальдары, конкурслары ярдәм итә һәм киләсәгә башкорт эстраданың шул ук егетләрдән алайык, шул ук бәлки еще тагы яшь егетләр бардыр. Кызлар юк. Нимәлә? Кызлар юк. Киләсәгә нимәлә? Тагы нинди? Киләсәгә мин егетләр белән таныш битләр, менә Илнар Ганиев һәм ул үз композитор һәм күвенсә. Ул вакытта йырлап бирелә, хәзер менә күп егетләрнең демкларын тыңлайм. Улар үзләренең йырларын тыңлатып каралар, нәмә буласак, нинди йырлар сыгарасыктар һәм тыңлайм да һәм мәйтәм, блин, куанам. Просто күзәшсек бит агар. Мин башы горурланам инде. Күп йырлар яхшы йырласаган, бебитәлне мәшләй башы, переворачивает. Һинең иҗади пландарыңа килгәндә, ниндәй пландар? Ниндәй демо версиялар?
Альбом бәлки. Кстати, снапта һин бер альбом сыгарга үзеңнең уен юкмы? Уйдар бар ине. Мин әзерләгәйнем. Шан килеп сыкманы минем. Мин әйтәм бит, хобби һәм карагас, мин не вкладываюсь үземнең творчествога һәм күбесе нисә килеп сыга шойбы. Бер сольный үзеңнең концертыңда төйтәк. Уйлайм, алай бер ха. Нисә йыр бар әле? Мына һинең генә үзеңнең без фитов дигәндәй, теге не Без фитов әт, 9 тире. 9. Ну да, хрон ябылмай. Ну вот, дусларың сыга баштаганда. Можно Ахмар авылында концерт Соль. Антуркым. Миңа әйтәләр бит күп кешегә теге нимәне. Фиттар аркасында гына күтәрелгән тәңгешләр дә бар теге. Ак егет, потом Baby Тиман фит. Белмәгән кешеләр өчен фит нимә менән аерыла? Фит нимә менән аерыла? Теге номна. Бергәләшеп язган йөрә. Бергәләшеп. Кемдер менән бергә язган йөрә. Дуэт, фит. Они өчен без фитов. Фит менән бергә ул сольный концерт эшләй ала бит. 9 үзе генә аерыла. Фиттар хрон вакытты капламай. Фитта нисә ул һинең? Фит. Белмәйм әллә нисә. Әллә нисә. Где-то шул 9 тире бар. Эшләй гү концерт. Багыны актовый залында. Он эшләйм тәңгешләр күп булды инде. Әйдә эшләйм тиләр дә шан кайда алар да белмәйм. Әйткәндә, артабан һинең әле мына бәлкем мына хәзер дигәндә бер яңа йырың сыгалар. Анонс буларак. Нәе. Алай бер хап. Касан сыга? Фигура тренер сыгар. Ноябрь башларында сыгар. Ноябрь башында? Нимә дигән йыр? Фигура. Фигура? Ноябрь башында фигура. Шахматы турында. Сатраш? Юк. Рүстәм Гизатуллин фигура турында сыгаса. Фигура кызык хуй бит ул теге. Ни өчен фигура? Хәзрәк һөйләп ибер. Кызыкайдың фигура. Башкортса фигура. Беренчегә унда кура. Һинең фигура башкорт күзләре беренчегә уны күрәте. Кура. Кура. Кара. Ноябрьдә башында сыга. Презентация, хөрмәтле егетләр, кызлар, кемдер әлбәттә Ирдандың фигура. Ижадының артынан карай, тыңлай. Ноябрь башында һездә Ирдандан яңа йыр көтә. Фигура дигән. Юк, башкорт телендә фигура дигән һүз юкмы? Бар. Юк та. Фигура. Аналыш менсик. Күрдеңме? Бар. Һының. Дөрес. Сольный концерттың буенча әле Юк, әзер түгелмен мин. Үзем әзер булһам, алай бер эшләйм. Мен үзем шуннан тагыла кайһы нинди сараларда һине күргә була тиздән. Безнең гастрольләр. Оклама МС баштың концертында булмай. Алай бер буламай. Касан була? Ул безнең сыгып өлгермәй безнең видео. Уганса МС баштагысы уже концертта булды. Эме Захита сакырасак Аллай бер. Шуңа күрә без теге гастрольдер касан теге анонс эшләй. Гастрольләр хәзер әйтәм дә. Касанрак. Декабрьдә бар. Декабрьгә сыгабыз. Әйтсәң була. Декабрьдә нинди районнарда, нинди калаларда? Нинди районнарда, нинди калаларда һинең сыгышыңды көтәргә була? Белмәйеңме? Яра, белмәгәсең. Сер булып калган. Декабрьдә алар көтәк гастрольләр. Һин шалтырталар да әйдә гастрольгә һин белмәгән кайда барабыз. Кайда алдан әйтәләр инде. Мин онтканмын тиң. Әйтәм бит мин гастрольләргә һәм бөтәүнең иҗадыма карайм икенче яктан. Мин күнсә мин эшләйм. Инстаграмда да караган сакта минем актив бар, но икенче егетләргә караган сакта анда заг бебитгә караганда юк. Ничә була икән дип үзем кайракта уйлыйм. Йырдар Аллаһка шөкер, акча кешеләр таңнайдар. Аслапта һинең икенче контингентне. Потому что беләгән менән, потому что мин Федоровканы. Мин Әбелдән түгел, мин Бүрән Баймактан түгел. Менә шундай егет инде. Вот шундай егет инде. Хәлтә. Шундай егетләр тоже булырга тиеш. Хөрмәтле егетләр, кызлар, күбрәк күбенсә кызлар
был сыгарлыш, был кунакман без хезгә багышлайбыз, чөнки бездә булды үзенең моңлы тавышы менән кунакта булды Ирдан, Данир. Фамилияңды әйтегел, фамилияңды мин белмәм, честно. Романлык шул. Фамилияң кем? Данир? Минем исемем Данир, фамилиям Ергалин. Федоровка районы, Илдашал егетен. Данир Иргалин, Ирдан, безнең мен булды кунакта. Һез ошо биш бармак подкастына обязательно лайык куйгыз, безнең лайыклы булһын подкастыбыз. Һәм кызыклы комментарий язһагыз, шундай Микки Маус менән футболка Ирдан үзенекен сисеп бирә. Декабрьдә берәй калла, берәй районда концертында. Бура китә. Шуңа күрә хөрмәтле нидер, егетләр, кызлар, агайлар, апайлар, зур рәхмәт. Һез мен булды. Биш бармак шоу. Һау булыгыз. Все, молодец. Все, печенька шеф. Безнең микрофондармы? Тунс. Ну ладно. Нафис, да, Геш?